Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Әлмәт районында бал кортларының күпләп үлүе теркелгән, умартачылар күзәтчелек органнарына мөрәҗәгать иткәннәр. Әлмәттә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үттеләр. Яшьләр үзәгендә берничә дистә ел бергә гомер иткән күркәм парларны хөрмәтләделәр. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре билгеле. Әлмәт буенча алар соңгы 10 елда иң яхшылары булып тора. Әлмәт районында бал кортларының күпләп үлүе күзәтелә. Габдрахман һәм Тайсуган янындагы умартчалыкларда бөҗәкләрнең барысы да юкка чыкты диярлек. Умартачылар күзәтчелек органнарына мөрәҗәгать иткәннәр. Тикшерүләр үткәрелә. Ришат Галләмовка бу хакта сөйләргә дә авыр. Умарталыгында инде 5нче көн югалтулар. Аның 30 умарта оясы бар. Ришат Галләмов сүзләре буенча аның һәр кайсында яшәүчеләр дә зыян күргәннәр. Айнур Усмановта бер дәвамында кортлар үлә. Аның өчен умартачылык гаилә шөгыле. Бу эшкә аны әтисе җәлеп иткән. Инде 20 ел аларның үз баллары бар. Умарталыкларында Нәфис Сәхәпов та үлгән кортлар таба ала. Ул таныш умартачыларга мөрәҗәгать итә һәм бәла аңа гына килмәгәнен аңлый. Күзәтчелек оешмасы билгеләре дә урынга чыкты. Башлангыч версия буенча районда чәчәк атучы рапс эшкәртелгән. Хукук бозу очраклары бөҗәкләрнең күпләп үлүенә китерергә мөмкин, чөнки алар эшкәртелгән үсемлекләрдән нектар җыялар. Охшаш очраклар күрше районнарда да булган. Узган ел зыян күрде. Бал кортларында агылаучы матдә табылса, гаепле кешене билгеләргә мөмкин. Моның өчен кем дигәндә 2 атна вакыт кирәк булачак. Барысы өчен дә кунакчыл шәһәр. Бөтен Россия социаль проекты Әлмәттә дә узды. 100дән артык катнашучылар 5 маршрут буенча үтергә туры килде. Беренче объект бу гаҗәеп урманда скульпторысы булды. Аннары катнашучылар Радищев урамындагы төшке аш муралы һәм алсу чәчәкле композициясында кадәр барып җиттеләр. Бу маршрутта кем гид булачак дигән сорау өстендә баш ватырга туры килмәде. Аның буенча беренче экскурсиялар язучы Альбина Нургалиева. Ул 2019 елда әлеге маршрут буенча йөртә башлаган. Ул вакытта Альбина алтын алмалар турында әкиятләр проекты гидлары составында була. Юл һәм төркемнең якынча сәгать ярым вакытын алды. Эссе һава торышы аркасына гидлар үзләренең экскурсияларын ашыктырмады. Дистанциядан берәү дә чыкмады һәм тулы составта алар финишка килделәр. Барысы да яшьләр үзәгендә очраштылар. Анда мәхәббәт, гаилә һәм тугрылык көне узды. Әлмәттә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үттеләр. Яшьләр үзәгендә берничә дистә ел бергә гомер иткән күркәм парларны хөрмәтләделәр. Әхмәтовлар гаиләсе алтын туйларын бәйрәм итә. Алар иңне иңгә куеп 50 ел бергә тормыш сукмагы буенча атлыйлар. Аларга мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Рөстәм Әхмәтов сөйгәнен 2нче курста ук игътибар итә. Кыз елганы йөзеп чыгарга тәкъдим итте. Егет ризалаша, ләкин Лилиянең йөзү белән шөгыльләнүен белми. Инде ярты юлда ул кеше җитмәячәген аңлый һәм булачак хатыны аңа ярдәмгә килә. Каюмовларның никахына 45 ел. Бүген аларның балалары да аларның үрнәгенә гаилә тормышын алып баралар. Васильевлар гаиләсе дә алтын юбилейларын билгеләп үттеләр. 50 ел мизгел кебек узды диялар. Уллары да килене белән 15 ел элек өйләнәшәләр. Янәшәләрендә үрнә гаилә булуларына алар бик шат. Гаиләләрне бүләкләү яшьләр үзәге янында узды. Әлмәтлеләр өчен концерт һәм мастер-класслар оештырылды. Теләгән һәркем катнаша алды. Бәйрәмдә барлыгы 10 пар бүләкләнде. Быел Әлмәт чыгарылыш сыйныф укучыларының бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләре соңгы 10 елда иң яхшылары булып тора. 25 укучы имтиханнары 100 балга тапшырды. Узган ел 700 бал җыючы да бар иде. Быел барлыгы 203 укучы медальга лайык булды. 94 алтын һәм 109 көмеш медаль. 20 августта безнең ишек алды программасы буенча йорт яны территорияларын төзекләндерү эшләре төгәлләнергә тиеш. Эссе һава торышы булуга карамастан эш дәвам итә, ләкин төп эшләргә өстәмәләр һәм үтенечләр дә бар.
Бу баскыч элекке урынны хәтерләтеп тора. Монда корылмалар, сарайлар булган, ә хәзер ишек алдына эшләр кайный. Монда безнең ишек алды программасы буенча территория төзекләндерелә. Зарипов проспекты буенча эшләр төгәлләнгән. Монда тротуарлар ремонтланган, бордюрлар һәм балалар майданчыгын алыштырылган. 10 ишек алдында эшләр тәмамланган. 17сендә эшләр дәвам итә. 9 адрес әлегә үз чиратын көтә. Әзер проектларга үзгәрешләр кертү мөмкин түгел. Ул финанслар буенча килештерелгән. Барлык теләкләр гражданнар җыеннарында февральдә ук исәпкә алынган. Программаны финанслауны гомуми суммасы 373 миллион. Эшләрне август ахырына төгәлләргә уйлыйлар. Ознакайның Шатыр тауында төрки халыкларның Шатыр тауда җыен исемле милләттара халык иҗады фестивале узды. Бу юлы да Ознакай җире мәгърур Шатыр тау республикаларда гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән халык иҗады коллективларының 40тан артык фольклор төркемнәре җыйды. Әлегә фестиваль милли мәдәни мирасыбызны саклаудан өлге булып тора. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Фестиваль Шатыртау гаилә бишегем исемле театральләштерелгән тамаша белән башланып китте. Бәйрәмгә җыйналган халыкны Марсель Шәйдуллин сәламләде. Мондый фестивальләр, очрашулар төрле милләт вәкилләрен берләштерә, җыенда катнашырга теләк белдерүчеләр арта дип белдерде район башлыгы. Фестивальдә катнашучыларны балачак аланы, чәкчәк аланы, кул эшләре аланы, сөлге аланы, халыклар дуслыгы йорты урамы, уен фест милли уен мәйданчыгы, әдәби алан, тарихи алан күргәзмә мәйданчыклары каршы алды. Биредә шулай ук декоратив кулланмалар, иҗат осталарының кул эшләнмәләре күргәзмәләре дә тәкъдим ителде. Шатыртауның шифалы үләннәреннән җыелган тәмле чәй ясау ысулын күрсәткән осталык дәресе күпләргә файдалы булды. Мин бүген Шатыртауның иң файдалы үләннәреннән Шатыртау күчтәнәче ясау мастер-классы үткәрдем. Безнең монда Шатыртауда бик күп файдалы үләннәр үсә бит. Мәтрүшкә, исле үлән, юка яфрагы, хәтта каенның яз көне җыйган яфракларын да алып килдем. Бәйрәм кунаклары уеннарда катнаштылар, традицион милли ашларны авыз иттеләр, диаспоралар оештырган мәйданчыкларда булдылар. Фестивальдә катнашкан күп санлы кунаклар арасында Мисс Европа титулына ия булган Роза Гадиева да бар иде. Монда бүтән теләкләр кабул була. Бу бик тылсымлы урын. Тамашачы барлык чыгышларны да җылы кабул итте. Музыкаль һәм театральләштерелгән тамашаны Актаныш районының Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле дә бизәде. Агыйдел җыр һәм бию ансамбленә безнең инде менә дәүләт статусы алганга 11 ел булды. Репертуарыбызда күбрәк безнең татар халык җырлары, татар халык биюләре. Бик күп йөреп торабыз, бик күп сабантуйларда катнашабыз. Менә инде Аллага шөкер Азнакайга да килергә насыйп булды. Шатыртауда без быел беренче тапкыр. Апас районыннан килгән Умырзая фольклор ансамбле Шатыртауда шулай ук тәүге кат чыгыш ясый. Шара бик каты ошады. Бик оешкан төстә шуның кадәр кунакчыл Азнакай районы. Алдагы елларда да Алла берсә килергә насыйп булсын инде дигән теләктә калабыз. Шатыртау җыены быел да оешкан төстә узды. Барлык коллективлар дипломнар һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләнделәр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.